Хайырлы иртә Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстан донын дөньяга тараттылар. КамАЗ-Мастер командасы спортчылары хөкүмәт йортында казанышлары турында сөйләделәр. Моңнары халык күңелендә яши. 15 февральдә Илһам Шакиров исемендәге беренче премияләр тапшырыла. Тарихи ядкәрләрне халыкка буада җирле материаллар нигезендә төшерелгән «Мин сине сагынам» фильмының премьерасы булды. КамАЗ спортчылары Татарстанның гына түгел, ә бөтен Россиянең горурлыгы. КамАЗ-Мастер командасы спортчылары Татарстан министрлар кабинетына чакырылды. Брифингта Дакар ралли ярышларында 18 тапкыр чемпион булган команда вәкилләре җиңүнең ничек бирелүе, алда торган ярышларга планнары, легендар узыш командасына багышланган «Мастер» сериалын төшерүнең барышы турында сөйләделәр. Фильмның премьерасы Чаллыда 17 февральгә билгеләнгән. Картинаны зур онлайн киноплатформаларының берсендә карарга була. Узышчылар сериалны төшерүдәге үзләре катнашканда. Дакардагы узган ярышларның авырлыклары белән дә таныштырдылар. Аны юкка гына беренче формула ярышлары белән чагыштырмадылар. Киләсе атнада республика мәктәпләрендә туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган парламент дәресләре башлана. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин тарих, җәмгыять белеме һәм туган тел укытучылары белән шундый дәресләрне оештыру турында сөйләште. Парламент рәисе мәгариф системасында пандемия сәбәпле узган елгы катлаулы вазгыять шартларына түзеп, тырышып эшләгәннәре өчен педагогларга рәхмәт белдерде. Укытучылар тиз арада укытуны онлайн форматта оештыра алды. Әмма бернинди формада сыйныфта үзара аралашуны алыштыра алмый. Теләсә кайсы телдә укыту мавыкытырлык булырга тиеш. Ә берничә телне белгән кеше һәрвакыт конкурентлыкка сәләтле була. Бу фикерне һәр укучыга җиткерергә кирәк. Аралашуның тагын бер темасы социаль челтәрләрнең балалар үз аңына тискәре йогынты ясавы. Фәрит Мөхәммәтшин интернетта балалар өчен уңайлы, кызыклы юнәлешләр булырга тиеш дип саный. Бүгенге көндә Татарстан коронавирустан 80 000 дозага якын вакцина алган. Прививканы бушлай һәм ирекле ясатырга була. Иҗтимагый палатада экспертлар коронавируска каршы прививка ясау турында социаль челтәрләрдә һәм мессенджерларда еш очрый торган төрле фикерләргә бәя бирергә җыелды. Беренче тапкыр бу теманы фәнни җәмәгатьчелек һәм Татарстан халкы тикшерде. Очрашуга каршы хәрәкәт активистлары да килде. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Түгәрәк өстәлдә катнашырга теләүчеләрне Татарстан Иҗтимагый палатасы рәисе Зилә Вәлиевага тынычландырырга туры килде. Вице-премьер Ләйлә Фазлыева белән бергә прививкаларга каршы хәрәкәт вәкилләре белән сөйләштеләр. Фикер алышуга алардан 4 кеше урынына 21 килгән. Очрашуны актив анонсладылар. Сораулар да көттеләр. Тик көтелмәгән кунаклар сөйләшүгә әзер түгел иде. Давайте друг друга послушаем. Әйдәгез бер-беребезне тыңлыйбыз. Сорауларны бергәләп хәл итик. Безнең үзара хезмәттәшлектә бернинди проблема да була алмый. Фикерне көчләп тагу белән берни дә хәл ителми. Тавыш куптару гына да проблеманы чишми. Түгәрәк өстәл сөйләшүенә Сәламәтлек саклау министрлыгы, Роспотребнадзор вәкилләре, шулай ук танылган галим эпидемиологлар, ковид авыруларын дәвалаган клиникаларның җитәкчеләре җыелды. Хәзер халыкны вакцинацияләү белән шөгыльләнүче белгечләр дә бар иде. Мондый составта фейклар һәм вакцинация турында беренче тапкыр фикер алышалар. Мессенджерларда һәм социаль челтәрләрдәге кайбер мәгълүматлар фәнни фактларга каршы килә. Ковид – это заболевание, сопровождающееся фатальным. Ковид кешенең гомере өзелүгә китерүче куркыныч авыру. Вирус кеше организмында авыр иммун реакция китереп чыгара. Бу йогышлы авыру. Безгә барлык ысуллар белән нормаль тормышка әйләнеп кайтырга кирәк, чөнки кешеләр аннан арыды инде. Әмма вакцинациягә каршы профессионалларны игътибар белән тыңларга теләмәүчеләр дә табылды. Киресенчә, хәлне киеренке итеп күрсәтергә тырыштылар. Прививкага каршы хәрәкәт активистлары экспертларны бүлдерде. Хәтта очрашуга битекләр дә киеп килмәгәннәр иде.
vaksinаны kişilərdə məcburi rəvişdə yasatalar deyib oqlanırğa tırışdılar. Ekspertlər arasında Sankt-Peterburgdan kirişlər də buldu. Данный факт недопустим на территории Российской Федерации, недопустим в Республике Татарстан. Бу факт Россия, Татарстан территорияләрендә рөхсәт ителми. Татарстанда яшәүче 4 миллион кешегә 82 мең вакцина кайтарылган. Һәркем үз ихтыярын мөстәкыйль рәвештә белдерә, беркем дә мәҗбүр итми. Волю каждый изъявляет самостоятельно. Никто никого не заставляет. 2 сәгатькә сузылган очрашуда вакцинация ясаткан, шулай ук фикер алышуга кунак итеп чакырылган кешеләргә дә иркенләп чыгыш ясарга ирек бирмәделәр. Нигәдер, аларның тәҗрибәсе активистларны кызыксындырмады. Иң мөһиме, фәнни җәмәгатьчелекнең дәлилләрен республиканың күпчелек кешесе дөрес аңлаган. Татарстанда 24 меңнән артык кеше ковидка каршы вакцина ясаткан инде. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Казанның гаилә мәчете туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында васиятнамә киләсе буыннарга әйтер сүз бәйгесен игълан итә. Ул шулай ук Россиядә халык санын алу һәм Идел буе Болгар дәүләтенең ислам кабул итүенә 1100 ел тулу уңаеннан оештырыла. Бәйгедә Татарстанда, Россия төбәкләрендә һәм дөньяның төрле почмакларында яшәүче һәрбер теләгән кеше катнаша ала. Яш буенча шикләүләр юк. Конкурска тәкъдим ителгән материаллар татар телендә булырга тиеш. Бәйгегә эшләрне электрон вариантта юлларга мөмкин. Кәгазьдә бастырылган эшләрне яки флешкага яздырылган видео язмаларны мәчеткә дә китереп тапшырырга мөмкин. Мәчет Җәүдәт Фәйзи урамы 2нче йорт адресы буенча урнашкан. Бәйгегә эшләр 23 майга кадәр кабул ителә. 1 июньдә йомгак ясала. Белешмәләр өчен телефон экранда күрсәтелгән. Илһам ага Шакиров вакыт үткән саен һәр кайсыбызга якыная барган олпат шәхесләренең берсе. Аның иҗатын мәңгеләштерүдә зур вакыйга шаһиде булдык. Татарстан Республикасы Министрлар Комитеты карары белән Илһам Шакиров исемендәге Республика премиясе гамәлгә куелды һәм 15 февраль көнне җиңүчеләргә әлеге премияны тапшыру тантанасы уздырыла. Шул уңайдан Татар-Информ мәгълүмат агентлыгында матбугат очрашуы үткәрелде. Катнашучылар саны алар әз булмады. Журналистлар белән очрашуга килүчеләр һәр кайсы үз вазифасына бәйле сорауларга ачыклык кертте. Дәүләт эшлеклесе Дамир Натфуллин сәнгать өлкәсендә биреләчәк яңа премиянең башкалардан аермасына тукталды. Иң беренчедән әйтәсем килә, дәүләт ул Габдулла Тукай премиясе, а Илһам Шакиров премиясе ул икенче баскычта булып тора, ул республика премиясе дип санала. Филармония директоры Кадим Нуруллин Илһам Шакиров исемендәге премия булдырырга тиешлеген ул әле үзе исән чакта ук тәкъдим ителгәнен, хәтта аны үзенә һәм Әлфия апага тапшырырга дигән нияттә булуын искә алды. Әлеге премия тарихта беренче тапкыр дәүләт тарафыннан бирелә. Бу безнең күптәнге хыялыбыз иде һәм бүгенге көндә аны алучылар шулай ук Илһам абыйның эшен алга дәвам итүче безнең җырчыларыбыз дип саныйбыз. Һәр хәлдә алар Илһам абый белән бәйлеләр, Илһам абыйның репертуарлары аларның репертуарларында бар. Жюрига килгәндә дә бик нык энесеннән җибезне хәлле үткәреп тикшерделәр. Журналистлар 3 номинациядә биреләчәк премияның аеруча үзешчән җырчыга карата таләпләре, номинантларның гаммәви чаралар аша кандидат буларак ни өчен күрсәтелмәве турында да кызыксынды. Аеруча Камил Кәримовның Илһам Шакиров репертуарындагы җырларны башкару кирәкме, юкмы белән бәйле соравы бәхәс уятты. Филармониянең сәнгать җитәкчесе Айдар Фәйзрахманов һич шиксез кирәк дисә, язучы тансыклар өчен шикләнеп торырга, Илһам абыйның үзе җырлаган язмаларын тыңларга тәкъдим итте. Мин бик канәгать, чөнки дөресен әйткәндә җырчыларның премияләре алай бик күп түгел, ә ул бик авыр хезмәт. Мин бит 25 ел сәхнәдә жүрдем, аларга ярабыймы? Ярып жүрдем, чөнки иҗат дөньясы шулай, җырчыларга яру җиңелрәк. Әйме? Җиңел түгел бит. Язучыларга ярып чыгуга караганда, җырчылар белән ярып чыксаң, халыкка тизрәк барып җитәсең. Менә шунысы бар. Булай бик авыр хезмәт. Һаман юлда алар име. Алар бер генә сәхнәдә чыгыш ясый алмый. Алар күргән михнәтне беркем күрә алмый. Шуңа күрә җырчыларга багышланган премияләр күбрәк булса да бик әйбәт.
Матбугат очрашуында катнашучылар премиягә лаеклы җырчылар профессиональ югарлыкта җырлау сәләтләре бөтен дөнья күләмендәге вокал сәнгатенең иң югары дәрәҗәсендә булырга тиешлеген искәртте. Исегезгә төшереп узабыз. Илһам Шакиров исемендәге премиягә Резида Галимова, Филюс Каһиров һәм Флёр Шакиров лайык булды. Республика бүләге Илһам Шакировның туган көнендә Татар дәүләт филармониясендә тапшырыла. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Баулы районы Кызылъяр авылында күренекле әдип Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Фәнис Яруллинны искә алу кичәсе булды. Язучының тормыш иптәше Нурсия Яруллина, чордашлары, якташлары истәлекләре белән уртаклаштылар. Һәвәскәр артистлар, мәктәп укучылары әдипнең әсәрләреннән өзекләр укыдылар, җырларын башкардылар. Фәнис Яруллин музейында оештырылган музей балалар күзлегеннән дигән рәсемнәр бәйгесенә йомгак ясалды. Әдипне искә алу чарасы Кызылъяр авылында Фәнис Яруллин музей йортында дәвам итте. Нурсия Яруллина Баулы районы башлыгы Рамил Гатиятуллинга истәлеккә язучының китапларын тапшырды. Буада «Мин сине сагынам» фильмының премьерасы булды. Кинокартинаны ТССРның 100 һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан махсус төшергәннәр. Фильмның нигезе итеп чынбарлыктагы тормыш тарихы, шул исәптән Буа район халкының истәлекләре алынган. Фильм ул чор шаһитләре истәлекләре буенча төшерелгән. Кинокартина Бөек Ватан сугышы елларында дистәләрчә мең эвакуацияләнгән баланы сыендырган Татарстан хатын-кызларының батырлыгы, хезмәте һәм мәхәббәте турында. Идея фильма пришла... Фильмның идеясы продюсерыбыз Татьяна Мерзлякованыка. Ул блокаданы үзенең юбилей елына багышланган «Минем әле яшисем килә» фильмын төшергәннән соң барлыкка килде. Фильмны бер юлы Татарстанның берничә районында һәм Чуашстан Республикасында төшергәннәр. Сүз уңаеннан сәнгать картинасының исеме Буага бару юлында барлыкка килгән. Когда мы думали, а как же мы назовем это? Фильмны ничек атарга дип уйлаганда, продюсерыбызның әнисе Наиля Мерзлякова аның исеме йөрәкләргә үтеп керерлек, җылы булырга тиеш дигән фикер әйтте. Мин сине сагынам дип аталган җырдан картинаның исеме дә барлыкка килде. Фильмда Казан яшь тамашачылар театры актерлары, республиканың халык артисты Нина Калаганова, Анна Иванова, шулай ук балалар һәм олылар театр коллективлары һәм киностудияләрендә катнашучылар катнаша. Сценарий авторы Мария Мусиенко. Мин сине сагынам фильмы бөек җиңүнең 70, таз сырт сөйлүнең 100 еллыгына багышлана. Фильмны Православие яшьләре иҗтимагый оешмасының Татарстан төбәк бүлеге, Ватан тарихы фонды, Татнефть акционерлык җәмгыяте һәм Президент грантлары фонды ярдәмендә төшергәннәр. Алсу Самигуллина, Гакыл Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. 40 минутлык туры эфир, кызыклы әңгәмә һәм үз сәләтеңне күрсәтү мөмкинлеге. Түбән Камадагы Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханә әдәби мәйдан проектын дәвам итә. Ул укучыларны сәләтле Түбән Камалылар иҗаты белән таныштыруга багышлана. Аралашу онлайн форматта үтә. Бу юлы очрашуга кемнәр чакырыла? Алдагы материалда. Таныш булыгыз, Рәмзил Зиннатуллин Түбән Каманың сәләтле егете, җырларга ярата. Бүген ул Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәдә чыгыш ясый. Тамашачылар аны экраннар ашагына карый. Әңгәмә туры эфирда бара. Әлбәттә каушатты. Мин мондый чарада беренче тапкыр катнаштым. Ильяс Шәйхмәтов өчен туры эфирлар гадәти күренеш дисәк тә була. Күпләрнең күргәннәре бардыр. Түбән Камалы ТНВ каналында манзара тапшыруын алып бара. Бүген исә ул кунак ролендә. Әдәби мәйдан проектында катнаша. Егетләр белән туры эфир Тукай китапханәсенең Instagram шелтәрендә оештырыла. Әңгәмә барышын интернет кулланучылар Enter телекомпаниясының Татар Live аккаунты аша да карый алдылар. Габдулла Тукай исемендәге китапханәгә бик зур рәхмәт аларның хезмәткәрләренә. Чыннан да бик зур эш башкаралар. Ул эшне шулай төшенеп карамасаң күренми дә, ул читтә кала сыман, ләкин аларның аккаунтына кереп
чыннан да ышанып була, күпме чаралар оештырыла, күпме очрашулар. Әдәби марафон проекты кысаларында егетләр үз сәләтләрен күрсәтеп кенә калмыйча, алып баручының сорауларына да җавап бирделәр. Биремнәр Разил Вәлиев иҗатына багышланды. Әлеге проект үзләрен танытырга, сәләтләрен күрсәтергә теләүче Түбән Камалар өчен менә дигән мөмкинлек. Әгәр дә сез туры эфирда катнашырга теләсәгез, теләк-тәкъдимнәрегезне Китап НК аккаунтына юллый аласыз. Очрашулар даими үткәрелә. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, Яңалыклар. Татарстан халыклары дуслыгы йорты оештырган дуслар җыелган җирдә дип аталган проектның икенче концерт тамашасының үзәгендә җырчы мөгаллим, Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев һәм аның вокал мәктәбе укучылары булды. Кызыклы тамашадан Фәннур Хасанов репортажы. Жер йөзендә үз хезмәтенә чын-чынлап бирелеп, бар көчен, энергиясын, ихлас максатларын чынга ашыруга багышлап, хезмәт итеп зур ихтирам, олы мәхәббәт казанган кешеләр бар. Алар әллә ни мактанып, ялтырап йөрмиләр, ә киресенчә һәр вакыт халык арасында кайнап, тормышка, яшәешкә матурлык истиләр. Авырлык килгәндә, ышаныч ырлыклары чәчеп, ярдәм итү юлын эзләп борчылып йөриләр. Олыларны олы күреп, остазларын хөрмәт белән искә алып яшиләр. Яшьләр арасында яшәреп, тормыштан ям табып иҗат итәләр. Бигрәк тә иҗат әһелләре, җырчылар арасында шушындый шәхесләрнең булуы ул безнең бәхетебез. Безнең максат Татарстан халыклар дуслыгы йортында әзрәк онытылып киткән, онытылып барган төрле сәбәпләр аркасында артистларыбызны, иҗат кешеләрен, һәм аларны гына түгел, гомумән төрле өлкәдәге иҗат кешеләрен дә җыеп менә шулай дуслары, туганнары, якыннары белән мәҗлес кебек оештыру, кичәләр оештыру. Үзенең бай педагогик башкару тәҗрибәсен кулланып, Миңгол Галиев вокалга өйрәтү методикасын камилләштерү буенча җитди эш алып бара. Аның укучылары төрле биеклектәге, халык, атказанган дәрәҗәсендәге профессиональ артистлар, төрле конкурсларда катнашып лауреат исеме алган һәм дипломнар белән бүләкләнгән сәхнә осталары. Дуслык йортында узган концертта танылган тенорның нәкъ менә әлеге талантлы укучылары үзләренең вокал композицияләрен башкардылар. Артка борылып карасаң, инде байтак кына вакыт узган, ширик гасырга якын вакыт узган икән. Инде сәхнәгә чыгып, рәсем булып җырлый башлаганга, Расим Низамов булып җырлый башлаган, халык таный башлаганга, менә башлангычларына килгәндә, авылдан килеп, беренче педагогия институтының музыка факультетына укырга кергәндә мин менә музыка укытучысы, вокал укытучым Миңгол Галиев классына электем. Үзем дә сорадым инде, Миңгол абый анда укытканын белеп. Шуннан да менә шушы 5 ел уку дәврендә ул алып кереп китте менә шушы җыр сәнгате дөньясына, сәхнәгә. Миңгол абый шуннан да ул минем өчен менә вокал серләрне өйрәткән, җыр сәнгатының серләрне өйрәткән, җырның нечкәлекләрне өйрәткән укытучым. Шуннан да менә өчен аз сызыклап әйтсәм дә, ул минем өчен олы зур шәхес. Миңгол Галиев дигәч тә безнең үскәндәге, әйбәт өебез, шунда радио торадыр. Безнең әни әйтә иде. Туктагыз, Миңгол абыегыз җырлый, Миңгол Галиев җырлый дип, шик туса кинәт дигән җыр белән безнең шушлай иң беренче кергән кеше ул безнең күңелгә шундый моңнары белән. Менә калган һаман тора ул йөрәктә, ул теге шик туса шундый матур иттереп җырлый бит. Аның менә шуннан калган Миңгол Галиев инде ул безнең.
Мингыл Галиев үткән күп кырлы хезмәт юлының иң әһәмиятлесе әлбәттә җыр сәнгате, аның башкару осталыгы, вокал мөмкинчелеге, репертуарындагы җырларның киңлеге, масштаблыгы белән аерылып торуында. Күптәннән жасаганым юк иде. Хәзер инде шушы яшемдә әле ничек тавышым бармы юкмы, кешегә чыгып, үземнең мөмкинлегемне күрсәтәсем килде. Чынлап та бүгенге көндә минем зур хыялларым бар. Үземнең менә бүгенге көндә мин җырлыйм икән. Димәк, шушылай тавышны, яшьлек тавышын саклау буенча үземнең методикамны эшләп киләм. Һәм ул Тукай теләгәнчә, менә әһәмият шунда. Тукай теләгәнчә җыр сәнгате дигән әйбер бу. Һәм бу киләчәктә булырга тиеш хыялланам. Бөтен дөнья җыр сәнгатенә үрнәк була торган сөйләмчә җырлау. Пение нарратива позитива, знаменитый американский Сид Регесның методикасы белән тәңгәл туры килү белән бер тур килә. Шуңа күрә без үзебезнең шушы Тукай теләгәнчә авызны зур ачмыйча җырлау мөмкинлеген ачып, дөньяга татар халкының яшәргә мөмкинлеген, тиешлеген һәм бөтен милләтләргә үрнәк булырдай, ничек дип әйтим инде, халкының бөеклеген күрсәтә торган юнәлеш дип карыйм. Татар халкының борынгыдан, ерак гасырлардан килгән бай эчтәлекле рухи мирасын бүгенге көндә яшәүче милләттәшләребезгә кире кайтару юлында фидакарларча армый-талмый хезмәт итүче Татарстанның халык артисты, үзенең кабатланмас тавышы белән меңләгән тамашачыларыбызны моң иленә алып кергән җырчы ул Мингыл Вәгыйз улы Галиев. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.